Bizning Baltaş rayonunda орнашкан Югары Каршы авылы борынгы авылларның берсе булып санала. Борынгы бабайларның, әбиләрнең сөйләүләре буенча авыл 400-450 еллар шамасы барлыкка килгән дип сөйлиләр иде. Иң беренче безгә авылны нигездәгән кешеләр булып Тукай бабай белән Байберде бабайлар булганнар. Бабайлар әйтә торганнар иде инде алар алты якларына килеп урнашканнар дип. Башта бу бабайлар асаба башкортлардан, унлар авылы башкортларыннан җир сатып алалар һәм телдән генә килешү белән шушында яшәп калалар. 1688 елда патша Петр I-нең махсус указы чыга. Бу указ белән инде Алатыр, Курмыш өязләреннән булган мишәрләрне Башкортстанга күпләп күчереп утырту турында. Менә шушыңардан соң 5 ел вакыт үткәннән соң безнең авылга тагын да мишәрләр килеп төпләнә башлыйлар. Менә алар унлар авылы башкортларыннан җир сатып алу турында сүз алып баралар. Менә архив материалында 172-нче фондта бу килешү безнең язылган. Монда килгән кешеләр Килмай Бакбюрин, Сөлейман Дасалиев, Алмаш һәм Курмаш Микулаевлар унлар авылы башкортларыннан, ясаклы башкортларыннан алалар инде җир. Алар Етимчура Дасметьев, Күпләнде Бикозин һәм Чураш Аючиевлардан. Инде 1702 елда инде безнең Карышбаш авылы, ул вакытта Карышбаш дип аталган елга исеменнән алынган, Волос үзәге булган. Бу архив документлары белән поддержация ителәләр инде. Менә Карыш сүзе каян килеп чыккан, төрлечә аңлаталар иде бабайлар. Менә күп моннан ерак түгел, Арсуага, имеш безнең Карыш елгасы, аңа Карыш акканга Карыш дип әйтәләр иде. Инде менә мин заманында Юсуп Гәрәй агай белән сөйләшкән идем. Ул әйтте инде, ул төрки сүзе булганчык, куйрык сүздән алынмадымы икән дигән шундый фикердә әйткән иде. Аның төгәлен генә белеп булмый инде. Карыш авылы менә шулай иттереп хәзер 400-450 еллар буена яшәп ята. 1702 елда безнең авылга тагын да 23 гаилә килә. Бу гаиләләр арасында Мулла килә, Туктаргали, Мулла Дасалиев, Мурза нәселеннән булган шундый кешеләрдә Бурундуковлар килеп утыралар. Шулай иттереп авыл елдан-ел зурайып китә. Безнең авылның тарихы шушы Башкортстан тарихы белән тыгыз бәйләнгән. 1704-1711 елгы восстание вакытында катнашкан кешеләр билгеле, мәсәлән Арыслан Мазиков, Наурыз Дасалиев һәм башкалар. Менә шулай иттереп Башкортстан тарихы белән үрелеп, безнең авыл шулай елдан-ел үскән. Безнең авыл бик күп авылларга нигез салган авыл дип әйтергә кирәк. Менә безнең авылга күпләп халык күчәк килә торган һәм алар Уфа тирәсенә, Кырмыскалы районнары тирәсенә, Авыргазы районнары тирәсенә күчә башлаганнар. Менә шундый авыллар Шишмә районы Сәлих авылы безнең авыл кешеләре төзегән. Менә мәшһүр шушындый авылларның берсе дип әйтер идем мин. Султанмурат авылы, Авыргазы районы Султанмурат авылы безнең авыл старшинасы төзегән бит инде. Султанмурат Янышев моннан Шуртаны күл авылыннан, Югары Карыш авылыннан. Югары дигәннән тагын бер сүз әйтеп китәргә кирәк. 18-нче гасырның урталарында авыл икегә бүленә безнең. Карыш елгасының югары агымында калган авылга Югары Карыш дип исем бирелеп кала инде. Моннан километр ярым ераклыкта булган тагын да Түбән Карыш авылы бар. Шундый зур авылларның берсе. Менә шушы безнең авыл халкы бик күп авылларга яңадан сулыш биргән авылның берсе. Шишмә районы Сәлих авылын, Авыргазы районы Султанмурат авылын нигезләгәне билгеле. Тагын да Дубани якларында авылларга барып күчеп утырган халыклар турында билгеле. Инде
20 гасыр башларында 1910-12 елларда хәзерге Аскын районында Яңа Карыш дигән авыл нигезлиләр. 1928-36 елларда үзебездән ерак түгел 6-7 километр ераклыкта булган Кызылкүл һәм Восток авылларын нигезлиләр.